Исәнмесез 1 август яңалыклары белән эфирда Татарстан хәбәрләре, студияда мин Фәнис Камал эшлим. Бүген безнең программада. Өч кешенең үлеменә китергән коточкыч юл һәлакәте. Иртән Баулы районында булган аварияның нинди сәбәпләрен әйтәләр, инспекторлар ни дип кисәтә. Гөлнас Сайфетдинова репортажында. Авиацилеш районында шүп җыю мәйданнарында кагыйдә бузу очраклары теркәлгән. Этләрне диләрне шушында китеп бергыталар. Сасып яталар. Проблеманы ничек хәл итмәкчеләр? Рүзәл Шарипов белеп кайтты. Гектарынан 50 центнер уңыш алучылар бар. Комбайнерлар теләп эшлиләр, бер-берсе белән ярышалар, тем не менее ярышсалар да бер-берсенә бик каты булышалар. Урып җыю эшләрендә кайсы районнар алдынгы? Татарстан кырларыннан Гөлназ Гыниятова репортажы. Батырлык онытылмас. Бийек ватан соғышында һәлак булган Нурулла Сайфетдиновның шәхси әйберләрен бүген туганнарына тапшырдылар. Җылысы да килә, көләсе дә килә. Шул хәтта эмоциялар башка сыйып бетми пока. Җиңү паркында узган дулкынландыргыч мизгелләр турында Илдар Сафиуллин. Топшорына Баулы районында булган фаҗигадан башлыйбыз. Монда коточкыч юл һәлакәтендә 3 кешенең гомере өзелде. Җиңел машина КАМАЗ белән бәрелешкән. Авария шул кадәр көчле була ки, хәтта М5 Урал федераль юлының бер участогын 2 сәгатькә ябып торырга туры килә. Бәрелгәннән соң машиналар 2 полосаны да каплаган, шуңа күрә автомобильләр узарлык булмый. Үлүчеләр Краснодар краенда яшәүче гаилә, ир белән хатын һәм аларның уллары. Инспекторлар аварияның сәбәбе дип нәрсәне атый? Бу хакта Гөлнас Сайфетдинова. Баулы районы территориясе М5 трассасындагы бөкө 5 чакрымга сузылган. Юлны дәүләт автоинспекциясы хезмәткәрләре яба. Шушы участокта иртәнге 7нче яртыда җиңел машина белән КАМАЗ бәрелешкән. Бу кадрлардан аңлашылганча, Ниссаннан берни калмаган диярлек. Бары тимер өеме. Бәрелү шундый каты булган ки, йөк машинасы әйләнеп капланган, кабинасы янчелә. Һәлакәт Александровка авылы янында була. Ниссан Самарага таба барган автомобиль йөртүче каршы як юлга чыга һәм хәрби КАМАЗга бәрелә. Җиңел машинадагыларны иминлек мендәрендә коткара алмаган, барысы да һәлак була. В результате ДТП Машинаны йөрткән 64 яшьлек ир-ат һәм 42 яшьлек пассажиры шунда ук үлә. 65 яшьлек ханым Ниссанның алгы утыргычында булган, аның гомере ашыгыч ярдәм машинасында өзелә. Хәзер фаҗиганың барлык сәбәпләре ачыклана. Обстоятельства произошедшего ДТП выясняется. Җиңел машинада булучыларның барысы да Краснодар краенда яшәүчеләр. Йөртүчесе тәҗрибәле 48 еллык стажы бар. Беренче фараз буенча ул йокыга киткән булырга мөмкин. Уважаемые водители, будьте бдительны. Машина йөртүчеләр игътибарлы булсын иде. Әгәр арсагыз, йокыгыз килсә, туктап ял итеп алыгыз. Бу һәлакәт районның шулай ук республиканың юл хәрәкәте иминлеге буенча комиссиясе утырышында каралачак. Безопасность дорожного движения Павлинского муниципального района. Также и на республиканской комиссии. КАМАЗ яңа номерлары да куелмаган булган. Йөртүчесе исән кала, һәлакәт урынына районның хәрби комиссары килә. По вызову я Авария булган урынга бардык, тикшерү үткәрелә, барлык мәгълүматны тиешле урынга тиз арада җиткереп торабыз. Ел башыннан Татарстанда 1645 юл һәлакәте килеп чыккан. Аларда 176 кеше үлә, 2000дән артыгының сәламәтлегенә зыян килә. Гөлнас Сайфетдинова, Вероника Гайнетдинова, Булат Минязов, Яңа Гасыр каналы. Бүген дәүләт автоинспекциясе 100дән артык штрафы җыелган машина йөртүчеләр яшәгән район шәһәрләрне ачып салды. Кара исемлектә беренче урында әлбәттә Казан тора. Башкалада кагыйдәләрне чиктән тыш бозучы 222 кеше бар. Ярчалыда 41, Лаишта 15, Түбән Камада 13, Питрәч белән Алабугада 11. Республика буенча кагыйдәләрне даими инкар итүче 100дән артык штрафы түләнмәгән 402 автомобильче бар. Татарстанда көнбатыш Нил бизгәген йоктыручылар саны 9-га җитте, 5-се югышлы авырулар хастаханәсендә дәвалана, хәлләре тотрыклы ди табиблар. Шунысы да гаҗәп, барысы да табигатьтә ял иткән, республикадан читкә чыкмаганнар. Роспотребнадзорда әйтүләренчә, узган ел Татарстанда көнбатыш Нил бизгәге нибары 8 кешедә ачыкланган була. Казанның авиатөзелеш районы бистәләрендә шүпчарны түгү мәсьәләсе кискенләшкән. Прокуратура вәкилләре белән экологлар монда закон таләпләре үтәлмәгән 15 урын барлыгын ачыклый һәм контейнер кую урыннарын тәртипкә китерүне таләп итә. Бу хакта ПЖКХ идарәче оешмасы һәм район башлыгына кисәтү җибәргәннәр. Төбәк операторы көнкүреш калдыкларын килеп җыештырса, район җитәкчелеге төзелеш материаллары өчен урын әзерләү безнең вәкаләт түгел дигән фикердә. Проблеманы ничек хәл итәрләр? Бу хакта Рүзәл Шәрипов.
Авиацелеш районының Давыдов урамы машина юлы кырыйында менә шундый зур чүплек барлыкка килгән. Күрүебезчә, контейнерлар хәтта тулып та өлгермәгән. Ә менә җирдә инде зур көнкүреш калдыкларын шулай күчләп җыя башлаганнар. Ватылган карават, зур тартмалар, телевизорларга кадәр бар. Шүпне минут сайын капчыгы белән китереп ташлыйлар. Бу тирәдә үз йортлары белән яшәүчеләр күп. Бакчадан җыелган яшелчә сабаклар да шушында китерелә. Аларга бит нәрсәсе? Так, пакетики берсе. Шаннар, күселәр җирибәрсәмәсә. Халык сүзләренчә, шүпне берничә көн алып китмиләр. Югыйсә санитар таләпләр буенча һава температурасы 5 градустан югары булса, контейнерны көн сайын бушатып торырга тиешләр. Моның өчен ПЖКХ идарәче оешмасы җаваплы. Алар хәзер административ җаваплылыкка тартылган. Ким дигәндә 100 000 сум штраф түләргә тиешләр. Шундый проблема шүплекләр белән бар. Төзелеш дә отходлар бар. Һәм бар монда твердый коммунальный отходлар, газельләр киләләр, төзелеш материалларны калдырып китәләр. А региональный оператор бу төзелеш материалларны чыгарырга тиеш түгел. Белгечләр исәпләп караган, каты көнкүреш калдыклары төзелеш материаллары белән бергә җыелган урынны чистарту 2,5 миллион сумга төшергә мөмкин. Мондый чыгымга бармас өчен шүп ташлый торган урынны тиешенчә җиһазландырырга кирәк. Монысы инде район хакимияте вәкаләтендәге мәсьәлә. Давыдов урамы шундыйларның берсе. Бу территорияда 2 зур бункер булырга тиеш һәм 6 кичкенә евробункерлар торырга тиеш. Ләкин алар монда юк. Шуңа күрә монда шундый зур свалка барлыкка килде. Бу урынның границалары билгеләнергә тиеш, ләкин алар да монда юк. Камышинская урамында да шундый ук хәл. Монда бер зур бункер куелган, әмма шүпне вакытында чыгармыйлар. Исе каты төрле этләрне диләрне шушында китереп бергәтәләр. Сасып яталар. Үзәк Мариуполь урамында шүплеккә керү юлы җиһазландырылмаган, яңгырдан соң йөри торган түгел. Шуңа шүп пакетларын юл кырыенда ук калдырып китәләр. Халык мөрәҗәгатеннән соң прокуратура һәм экология министрлыгы 15 шүплектә закон бузу очракларын ачыклаган. Без бүген УКПЖКХ белән элемтәгә чыктык. Алар без китүгә үк шүплекләрне чистартып фото җибәрде. Контейнерлар җитми, шуңа шүп өйлә диләр. Төбәк оператор кешенең килгәннең барысында эшли. Без җыелган төзелеш материалларын да чыгарабыз. Югыйсә ул каты көнкүреш калдыгы булып саналмый. Аның өчен аерым түләнергә тиеш. Тагын бер проблема бар, шүп савытлары җитми. Аларны урнаштыру һәм төзек тоту өчен район хакимияте җаваплы. Район хакимиятендә төзелеш материаллары өчен аерым контейнер кую федераль законда безнең вәкаләт итеп билгеләнмәгән дип баралар. Барлык шүплекләрнең урыны Роспотребнадзор идарәсе белгечләре белән расланган. Көнкүреш калдыкларын чыгару буенча килешү халык һәм ПЖКХ идарәче оешмасы арасында төзелә. Хакимиятнең аңа катнашы юк. Кешеләр төзелеш материаллары өчен махсус контейнерны төбәк операторның үзеннән сорап алырга тиеш. Ике як һәм мәсьәләгә ике төрле караш. Берсе дә аны үз җаваплылыгына алмый. Әлеге очраклар буенча прокуратура вәкилләре район башлыгына һәм ПЖКХ оешмасы җитәкчесенә кимчелекләрне бетерергә кушып күрсәтмә юллаган. Шарипов, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Үзегездән бер чыган мәсьәлә яисә кызыклы хәбәрегез бар икән, сез безгә җиткерә аласыз. Редакциядә моның өчен махсус номер бар. Хәбәрләрне тәүлек әйләнәсе кабул итәбез. Язма калдыручы номер 898 74 20 01 01. Ул экранда күрсәтелгән. Татарстанда биле булган көн батыш циклоны үз көчен күрсәтүен дәвам итә. Чистай районының Рус Сарсаза авылында бер шәхси йортны яшен сугып ут чыга. Нәтиҗәдә агач өйнең яртысы янып беткән. Бәхеткә хуҗаларына зыян килми. Кукмара районында халык өйрмә күргән. Аны видеога төшереп интернетка урнаштырганнар. Быелгы сезонда өйрмәләр Лоеш, Яшелүзән районнарында да булган иде. Исегезгә төшерәбез, мондый давылның бу көннәрдә инде икенче тапкыр күзәтәләр. 3 көн элек Түбән Кама районында өйрмә Бигиш аэропортында самолетларга зур зыян китергән иде. Яңгырлар тынып торган арада урак дәвам итә. Республика авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәренең төп максаты икмәкне югалтуларсыз җыеп алу. Бүгенгә Татарстанда барлык мәйданнарның 15%-ында эш тәмамланган. Уртача уңыш гектарыннан 32 центнер чыга. Алдынгылык төштә бу районда уңыш гектарыннан 50 центнер. Зәй, Яңа Чишмә, Минзәләдә дә ул яхшы 45-43 центнер. Республиканың төрле районнарындагы кырышлары турында тулырак Гөлназ Гыниятова.
Кыр батырларының төшке ашка туктаган мәле тамак ялгаугына түгел, элекеге хезмәттәшләре белән очрашуда бу. Шартлы исеме Нурлат булган хәрби хуҗалыкта 2 ел комбайнчы булып эшләгән, аннары контракт төзеп, комбайн штурвалын хәрби техникага алыштыра. Ялга кайткач күрешеп, игенче дусларына күчтәнәчләр тапшырырга килгән. Исволга китте. Шулардан семинарга утырдым инде, беренче ел. Гына әле эшлим. Яхшы комбайн. Урожай яхшы. Нурлат районында бүгенгә бөртөкләр барлык мәйданнарның 16%-нан җыеп алынган. 1 гектардан уртача 27 центнер уңыш чыга. Тәүге 1000 тонна ашлыкны суктырган комбайнчы өстәмә 5000 сум акча алачак. Комбайнерлар теләп эшлиләр, бер-берсе белән ярышалар, тем не менее ярышсалар да бер-берсенә бик каты булышалар. Бер комбайн батылса, җыйнау туктап җыелышып эшләп ыргыталар тиз генә, молодецлар алар. Уйлактан таң атканнан тотынабыз инде кыр нинде эшләргә. Комбайнларны готовить итәбез, караңгы төшкәнчә эшлибез. Караңгы төшкәч уже потери нитә башлый, туктатабыз комбайннарны. Ну, комбайнерлар туктарга кирәк, конечно, эшләргә киләләр алар. Яңгыр яумаганда актанышлар да уңай һава торышыннан файдаланып калырга тырыша. Бу Алмаз Агро Трейд җәмгыятенең Шәшер бүлекчәсе басуындагы көзге бодай. Игенчеләр гектарыннан 35 центнер тирәсе уңыш алалар. Уңышны тиз көннәрдә һава катерсына җыеп алырга инде. Алай дигән яхшы көннәр бирсен, көннәр булып тора бит әле. Басуда 9 комбайн эшли. Баш агроном Радик Султанов әйтүенчә, суктырылган бодайның сыйфаты яхшы. Хезмәткәрләребезнең, комбайнерларыбызның күңелләре күтәренке. Шайылга саларның да урып җыны тиз арада башкарып эшләребез дигән өмет бар. Менә бүген урып җыгына түгел бит инде. Алда безнең икенче ел уңыш өчен нигез салып бара. Саба районы кырларыннан икмәкнең чиреге җыеп алынган. Һава торышлары тулы көчкә эшләргә ирек бирми, яңгырлар маушаулый. Бу көннәрдә төп көч язгы культураларга юнәлдерелгән. Бер үк вакытта печән, салам әзерләү эше дәвам итә. Без инде азимай культураларны, көзге культураларны алып бетердек. Анда 5974 центнер икмәк алып кайттык. Аларны киптереп инде урнаштырып бетердек. Хәзер инде салам, ул басуларда салам преслиләр, салам ташыйбыз. Анда 9 кешелек бригада эшли. Бу басудагы сулу саламын инде без җиргә сиптереп барабыз һәм артыннан ук инде җирне эшкәртеп барабыз. Кыр карапларын йәрләүчеләр иртәнге 7дән басуда чик кибү белән алар суктыруга керешәләр. Соңгы көннәрнең яңгырлары туфракка яхшы үткән, бөртөкләрнең дымлылыгы да шуңа күрә шактый югары. Уборкаларны Алла бирсә, ватылмасалар, зур югалтасы исән-сау кыска срокта башкарып чыгарга тырышачакбыз. Погодалар возможность бирсә. Жер эшкәртүнең тирәнәйтү дигән бу усулын хуҗалыкта уңышлы дип тапканнар. Хәзер элекеге кебек сукка белән әйләндереп каплау юк, ди агроном. Кулындагы линейкасы белән ул әледән-әле трактор үткән җирдә туфрак тирәнлеген үлчәп карый. Болай эшләгәндә камыл калып бара, ул кышын кар тотачак. Нәтиҗәдә җир йомшый, дым яхшы саклана. Нурлат Актаныш Саба телевидениеләре белән берлектә Гөлназ Гыниятова, Яңа Гасыр каналы. Бүген Казанның Җиңү паркында Орел өлкәсеннән килгән эстабарлар Бөек Ватан сугышында һәлак булган Нурулла Сайфетдиновның шәхси әйберләрен туганнарына тапшырды. Табылдыклар арасында хәрби казанышлары өчен дигән медаль дә бар. Анда солдатның исем фамилиясе язылган. Нурулла Сайфетдинов Балык Бистәсе районыннан булып чыга, 80 ел дәвамында хәбәрсез югалучылар исемлегендә торган. Еллар аша кадерле тарихи ядкәрләрне кем алып кайта? Бу хакта Илдар Сафиуллин. Мин бабайны менә кулымда топтырам име. Ул как будто менә минем белән кулларын аркама салып, как будто менә мин сөйләгәннәрен тыңлап торган шикелле. Кулларында бабаларының фотосы, күңелләрендә дулкынлану, күзләреннән яшь тама. Бу сурәттә сугыш каһарманы хәзерге оныкларыннан да яшь. Сайфетдиновлар нәселе Казанның Җиңү паркына җыелды. Алар өчен бүген күптән көтелгән истәлекле вакыйга. Бөек Ватан сугышында хәбәрсез югалган Нурулла Сайфетдиновның шәхси әйберләрен истабарлар туганнарына тапшыра. Менә бу кичкенә генә тартмада бабаларының кадерле ядкәрләре, пәке, кырыну җайланмасы, кайчы, кашык һәм хәрби казанышлар өчен медале. Алар 80 ел буе җир астында яткан. Бритвасы, тагын нидер пычак, бушы муштугы. Нурулла Сайфетдинов 1941 елда Балык Бистәсе районының Улы Юлга авылыннан 4 баласын һәм хатынын калдырып фронтка киткән. 3нче миномет ротасында хезмәт итә. 1943 елда Орел шәһәрен дошманнан азат иткәндә батырларча һәлак булган. Высотканы туталар алар, 3 булалар. Башта снайпер берсен снимайта. Белмим инде, күңел уйнаганмыдыр, 2 мәртәбә тигенең янына, яшь малай янына, лейтенант янына килеп китә. Нурулла бай, нишләп йөрисең, снайпер бит. Безне алды бит инде. Утыр, качыбрак кына
уже наши подходит дип әйтә инде. Актык килгәндә бабай уже барып җитмей, 1-2 метр үзенең точкасына барып җитмисә, снайпер снимает как раз маңгайына шлем пробитый был. Аны, наверное, менә әби инде гомер буе көткәндер. Балалары көткәндер. Алар менә ничә ел буена менә әтинең үлгәненә хәер 8 ел була инде. Ул гел сөйли иде. Ничек ул әтисез үскән, авыр тормыш булган. Әти менә әти булса, әти кайткан булса дип, менә мин килен булып төшкәч тәген ул һаман шул сүзләрне әйтәдер ия. Җылысы да килә, көләсе дә килә. Шул хәтле эмоциялар, просто эмоциялар. Ул әле соңрак аны аңлыйсың, хәзергә башка сыйып бетми пока. Нурулла Сәйфетдин улы хәбәрсез югалган дип саналган, 2021 елда Орел өлкәсе стабарлары сугыш булган урыннарда аның җәсәден тапкан. Шунда ук медаль дә була. Аның буенча Татарстан кеше икәнен ачыклыйлар. Медаль имеет номер. Медальнең номеры бар бит, ул журналга теркәлгән. Шуның ярдәмендә солдатның кайсы җирдә нинди батырлык кылуы ачыклана да инде. Хәрбиләр медальне һәр чак үзләре белән йөрткән. Кадерле истәлекләрне Бөек Ватан сугышы каһарманының туганнарына тапшырырга хәрби комиссариат һәм патриотик оешмалар вәкилләре ярдәм итә. Орловской областы, анда таныштык та поисковиклар белән, и хәзер связьдә гел алар тапсалар, безгә хәбәр бирәләр дә, без эзлибез, булышабыз, тырышабыз. Утта булган балчык кире купмас, эштә булган тимер тутыкмас. Эш күрсәткән ирне ил онытмас, каберенә эзне суытмас. Әлеге шигъри юллардагы сүзләрне истә тотып, Сәйфетдиновлар гаиләсе бик тиздән Орел өлкәсенә юл тотарга җыена. Анда бабаларының табылган каберенә чәчәкләр салырга телиләр. Иң мөһиме, аның батырлыгы турында оныкларга да аңлатырга кирәк диләр. Илдар Сафиуллин, Алмаз Зиятдинов, Яңа гасыр каналы. Татарстанда контракт төзүчеләр бүгеннән 1 тапкыр 1,7 миллион сумга кадәр акча алачак. Моңа безнең республикадан бирелә торган 1,5 миллион сум, оборона министрлыгыннан 400 мең, Татарстанның район һәм предприятиеләреннән каралган 300 мең сум керә. Түләүнең күләме арту. Владимир Путинның яңа указына бәйле ул кичә федераль үзәк ярдәмен 400 мең сумга кадәр җиткерү карарын кабул итте. Татарстанда түләнә торган акча хәзер илдә иң зурларыннан санала. Бездә аны июль башында гына арттырдылар. Татарстанда һәм Россиянең башка төбәкләрендә яшәүчеләр өчен телефон 8800 222 5900, республикадагылар өчен 117 номерда эшли. Казан ипподромының элеккеге җитәкчесе ришвәт алуда гаепләнә. Мал табибы ялган документлар белән эш итүләрен әйткән. Аларда атлар Америка, Франция һәм Россия төбәкләреннән кайтарылган дип язылса да, чынлыкта алай булмаган икән. Бу хакта тулырак Реальное время интернет газетасыннан укый аласыз. Рөстәм Миңнеханов бүген Севастопольдәге яңа Хирсанес комплексына барган. Тарихи археология паркын 2 көнлек ачканнар иде. Ул Владимир Путин кушуы буенча төзелә. 24 гектар майданда 30 объект салганнар. Рөстәм Миңнехановны аның белән Симферополь һәм Кырым митрополиты Тихон таныштырды. Татарстан рәисе шулай ук Севастопольнең балалар сәнгать мәктәбендә дә була. Казанда ачылачак һөнәрчелек үзәгендә шушы уку йортының да тәҗрибәсен кулланырга мөмкин дигән ул. Татарстанда быел белем көне 2 сентябрьдә үтәчәк, чөнки берсе якшәмбегә туры килә. Россиянең Мәгърифәт министрлыгы барлык төбәкләргә дә бәйрәмне дүшәмбегә күчерергә тәкъдим иткән. Безнең республикада быел 53223 бала 1нче сыйныфка барачак. Бу узган ел белән чагыштырганда 2000гә азрак, әлбәттә. Бу уку елына яңа 8 мәктәп һәм 2 белем бирү йортында өстәмә корпуслар төзелә. Алар Лоеш, Биектау, Питрәч, Кукмара районнарында, Йорчаллы белән Казанда урнашкан. Мәгариф министрлыгында 1 сентябрь тантаналарын күчерү турындагы мәгълүматны расладылар. 1 сентября это получается воскресенье. Без белем көне датасын үзгәртү турында Россиянең Мәгърифәт министрлыгыннан хат алдык. Безнең балалар өчен 1 сентябрь тантанасы һичшиксез булачак. Бары тик вакыты гына күчерелә. Просто 2 сентября. Бүген җәйнең соңгы ае август башланды. Гадәттәгечә айның 1 көненнән Россиядә үзгәрешләр дә гамәлгә керә. Бала өчен акча алу тәртибе башкача булачак. Дәүләт хезмәтләре порталының мөмкинлекләре арта. Шәхси йорт төзелешенә кагылышлы яңалык та бар. Тулырак безнең алдагы күзәтүдә. 5 августтан илдә 17 яшькә кадәр балага бердәм пособие алу өчен гариза бирү тәртибе үзгәрә. Ул кеше хәзерге вакытта яши торган яки вакытлыча теркәлү урыны буенча билгеләнәчәк. Шунда яшәвеңне раслаган документны сорамаячаклар. Банклар финанс оешмалары өчен бурычлылар белән эшләүдә яңа таләпләр гамәлгә керә. Хәзер кешегә кредитны кайтару кирәклеген хәбәр иткәндә һәм аны түләү алымнары хакында сөйләшкәндә бу әңгәмә язылып барачак һәм ким дигәндә 3 ел сакланырга тиеш. Бу хакта кешене алдан кисәтеп кую зарур.
Росстандарт оешмасы шәхси торак төзелеше буенча ил күләм стандартларны билгеләде. Анда төзүчеләр өчен архитектура, куркынычсызлык, инфраструктура, материалларга кагылышлы таләпләр күрсәтелә. Яңа ГОС сыйфат буенча мәсьәләләрне хәл итәчәк. Шулардан чыгып торак бәяләнә. 1 августтан дәүләт хезмәтләрен алуга диләшә. Хезмәт күрсәтү тәртибен онлайн белеп булачак. Мәгълүмат шәхси кабинетта күрсәтелә. Кеше гаризаны кабул итү, аның нәтиҗәсе социаль ярдәмнән файдалану турында мәгълүматны онлайн күреп торачак. 1 августтан эшләүче пенсионерларга акчаны яңадан исәплиләр. Бу индексация хисабына түгел, 2023 елда оешма күчергән иминият түләүләренә бәйле. Өстәмә түләү һәр кешегә шәхси карала. Моның өчен пенсиядәгеләргә гариза язарга кирәкми. Августта югары уку йортларына кабул итү кампаниясе тәмамлана. Университетларга документның төп нускасын 3 августка кадәр тапшырырга мөмкин. Абитуриент түләп укырга җыенса, аның 20-сенә кадәр вакыты бар. Гөлназ Сайфетдинова, Яңа гасыр каналы. Бүгінге Татарстанның үзәк сайлау комиссиясе Дәүләт Советына депутатлыкка 395 кандидатны теркәгән. Хәзер бер мандатлы округлар буенча катнашучыларның документларын тикшерәләр. Ул иртәгә тәмамланачак. Моңа кадәр комиссия 5 партияның исемлеген теркәгән иде: Бердәм Россия, Гадел Россия, КПРФ, ЛДПР һәм Новые люди партияләре. Шулай бүген үзәк сайлау комиссиясе бюллетеннар турында сөйләде. Партия бланклары ачык яшел төстә булачак. Анда аларның эмблемалары партия исемлегендәге беренче 3 кандидатның исем-фамилияләре языла. Бер мандатлы округлардагы кандидатларны сайлау бюллетенедә alt өстә, анда һәммәсе турында мәгълүмат оештырыла. Икесендә рус һәм татар телләрендә чыгаралар. Завтра здесь. Иртәгә без сайлауда катнашачак партиялар арасында җирәбә үткәрәбез. Аларның бюллетеннарда ничек урнашачагы шуннан соң билгеле була. Участницами выборов по распределению порядковых номеров бюллетеней. Бердәм Россия берләштерә дип аталган автобус марафоны Нурлат районында тукталыш ясады. Биредә яшәүчеләр белән Дәүләт Советына депутатлыкка кандидатлар Алсу Нәбиева, Шамил Яһудин, Тимур Камалетдинов һәм район башлыгы Дамир Ишкинеев очрашты. Фикер алышуда кузгатылган иң актуаль тема махсус хәрби операция белән бәйле иде. Хәзер СВО зонасында Нурлаттан 400-гә якын ир-ат хезмәт итә. Оборона министрлыгы белән контракт төзергә теләүчеләр белән эшлиләр. Быел махсус операциягә үз теләге белән 70 кеше киткән. Татарстанда ватанпәрвәрлек тәрбиясенә өстенлек бирелә. Яшьләр эшләр буенча министрлык, башка ведомство вәкилләре ярдәм итә. Бу юнәлештә егет-кызлар белән кулачлы эш алып барылсын өчен зур хезмәт куябыз. Әлеге вакыйгада катнашучылар Нурлат районында федераль һәм республика программалары үтәлеше турында да сөйләде. Хәзер монда балалар өчен яңа сәламәтләндерү лагере сафка бастырыла. Мәктәп капиталь төзекләндерелә. Безнең ишек алды программасы буенча йорт яннарындагы мәйданнар да яңартыла. ЛДПРда бүген Мәскәүдән килгән җитәкчелекне каршы алдылар. Республикага эш сәфәре белән Дәүләт Думасының хезмәт, социаль сәясәт һәм ветераннар эшләре буенча комитет рәисе Ярослав Нилов килде. Ул Казанда Мисс һәм Миссис Татарстан конкурсларында җиңеп, социаль һәм хәйрия проектларын алып баручы туташ ханымнар белән очрашты. Шулай ук Ярослав Нилов Иннополис шәһәренә бара. Анда IT белгечләр белән аралашкан, алар уйлап тапкан технологияләр белән таныша. В Иннополисе собирается с регионов ребят умниц. Иннополиста төрле төбәкләрдән бердәм дәүләт имтиханын югары балларга тапшырган иң тырыш балалар җыелган. Биредә алар өчен үсеш мөмкинлеге булдырыла. Белем туплап, алга барырга, чит йогынтыга каршы торып, дәүләт һәм коммерция оешмаларына ярдәм итәргә өйрәнәләр. Без бит хәзер җитди мәгълүмати һөҗүм заманында яшибез. Казанда безнең ишек алды республика программасы буенча башкарылучы эшләрнең 70% тәмамланган. Быел башкалада 454 йорт ишек алдын төзекләндерәчәкләр. Аларда 100 мең кеше яши. Хәзергә 126 йорт яны тулысынча яңартылган, калган 222сендә әлегә эшләр бара. Читаев урамындагы йортлар ишек алдында 1000 квадрат метрдан артык мәйданда җәяүләр юлын ясаячаклар, искергән тротуарларны яңарталар. Шулай ук 5000 квадрат метрга якын җирдә асфальт салыначак. Эшләр барышы белән шәһәр мэры Илсур Метшин танышты. Ишек алларында машина кую урыннары да арттырылачак. Алар тагын 30-га якын автомобиль өчен барлыкка килергә тиеш. Быел безнең ишек алды программасы буенча Казанда 5000 машина кую урыны булдыралар. Балалар майданчыкларында да эшләр бара. Күпчелек чүплекләрне дә тәртипкә китерәчәкләр. Читаев урамындагы 30-нчы йорт янында яңа контейнерлар куярга ниятлиләр.
Были дворы, которые 50-60 лет не видели. 50-60 ел дәвамында төзекләндерелмәгән ишегаллары бар иде. Бу бик мөһим программа. Монда халыкның активлыгы да зур роль уйный. Сез яңартылырга тиешле ишегаллары өчен тавыш бирәсез. Кайда нинди җитешсезлекләр барлыгын күрсәтәсез. Акча җыешып, үз өлешегезне дә кертәсез. Сказали, 250 тысяч собираются жители на то, чтобы резиновые покрытия сделать. Студентларның лига форумы быел беренче тапкыр Әлмәттә узачак. Бөтен илдән килүче яшьләрне нефть югары мәктәбе кабул итәргә җыена. Әлеге форумда катнашырга теләүчеләрдән 2000-нән артык гариза алынган. Бу республиканың 17 районы вәкилләре, шулай ук Калининград, Екатеринбург, Липецк, Магаданнан урта һөнәри белем бирү йортлары һәм вуз студентлары. Җыен 3 сменага бүлеп үткәреләчәк, яшьләрне төрле өлкәдәге белгечләр белән очрашу, иҗат остаханәләре һәм кызыклы спорт ярышлары да көтә. ГТО нормаларын студентлар белән БРИКС илләре уеннарында җиңүчеләр һәм Россия герое Рәсим Баксиков тапшырачак. Форумның махсус кунагы Россиянең танылган интонация төркеме. Татарстан Фәннәр академиясенең археология институты галимнәре Саратов өлкәсендә казу эшләре вакытында Алтын Урда чорына караган тарихи объектларга юлыга. Үкәк шәһәрчегендә җир өсте корылмаларының җимерелгән диварлары табыла. Алар көрән һәм яшел төстәге эшкәртелмәгән кирпичтән салынган, шулай ук аскы өлеше панцирлы өю техникасы буенча торгызылган кирпич бина диварына тап булганнар. 14нче гасырның 30-60 елларына караган 150 бакыр һәм көмеш тәңкәдә табыла. Алтын Урданың Үкәк шәһәре янында урнашкан Хмелевская бер җирлегендә мөгездән ясалган әйберләр, пешка һәм уен шашкасы тандыр табып алганнар. Казу эшләре татар халкының милли үзенчәлеген саклау дәүләт программасы буенча алып барыла. Әгәр сезнең ТМВ тапшыруларын телевизордан карау мөмкинлегегез юк икән, эштә булсагыз, телефоныгызга ТТВР кушымтасын индерә аласыз. Анда безнең канал, шулай ук Болгар радиосы тапшырулары турыдан-туры эфирда тәкъдим ителә. Бу минутка шундый яңалыклар иде. Рекламадан соң һава торышы турындагы мәгълүматны Айрат Шамс җиткерер. Татарстан хәбәрләре шуның белән сезнең белән саулаша. Исән-амин булыгыз. Жить на берегу озера рядом с природой. Что может быть лучше? Новый жилой комплекс «Алтын-Яр». Ипотека 3,5%. Без удорожания стоимости квартиры. «Алтын-Яр». Гармония комфортной жизни. 216 68 68. Исәнмесез. Сезнең белән мин, Айрат Шамс. Татарстанда һава торышына циклон һәм аның атмосфера фронтлары йогынты ясый. Хәзер тулырак. Яндекс Погода сервисы мәгълүматлары буенча Кукмара, Яшелүзән һәм Балтачта болытлы, явым-төшем көтелә. Көндез температура +20, төнлә +13-15 градус. Буа, Кайбыш һәм Тәтештә болытлы, урыны белән яңгыр. Көндез 20-21, төнлә 14-15 градус җылы. Мамадыш, Чистай һәм Норлатта болытлы, урыны белән явым-төшем фаразлана. Температура көндез 21-22, төнлә 14-16 градус. Шаллы, Әгерҗе һәм Түбән Камада болытлы, урыны белән яңгыр. Температура 20-22, төнлә 13-14 градус җылы. Әлмәт, Бөгелмә һәм Баулыда болытлы, урыны белән явым-төшем. Температура көндез 20-23 градус, төнлә 13-14 градус. Республиканың туристлык шәһәрләрендә дә болытлар, әмма яңгыр фаразланмый. Зиядә көндез 20, төнлә 16 градус җылы. Болытлы була, әмма явым-төшем вәгъдә ителми. Болгарда көндез 22 градус, төнлә 16 градус. Болытлы, яңгыр фаразланмый. Алабугада температура көндез 21 градус, төнлә 14 градус җылы. Монда да болытлы һәм явым-төшемсез булачак. Казанда болытлы, явым-төшемсез диярлек. Көндез 21, төнлә 16 градус җылы. Атмосфера басымы нормадан түбәнрәк. Ул терекөмеш баганасының 743 мм тәшкил итәчәк. Җил көнбатыштан секундына 4 метр чамасы. Дымлылык 66%. Магнит кыры тутырыксыз. Әлегә шулар. Сәламәт булыгыз.